Тагын 2 көннән Корбан гаете. Ислам диненең күркәм йоласына һәр кайда киң әзерлек чаралары күрелә. Корбан чалу урыннары билгеләнде. Диния нәзарәте каршындагы Зәкат фонды корбан чалырга теләүчеләргә тәкәләр тәкъдим итә. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры изге бәйрәмгә әзерлек, шулай ук малларны йогышлы авырулардан саклау, прививканы вакытында ясату, ветеринария кадрларын укытуның актуаль сорауларына багышланды. Студия кунагы Татарстан министрлар кабинеты каршындагы баш ветеринария идарәсе җитәкчесе Алмаз Хисаметдинов безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Алмаз Габдрәүфович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Ветеринария ягыннан караганда корбан чалу таләпләре нинди? Зур бәйрәмебез әлбәттә якынлаша. Без инде бу мәсьәләгә ел дәвамында әзерләнәбез. Республика күләмендә узган елгы соннарны гына исәпкә алсак та, безнең 15 меңнән артык махсус площадкаларда инде корбан чалына. Иң беренчесе безнең башкалабызда шуның 5 меңнән артыгы чалына, соннар әлбәттә бик зур. Иң беренче чиратта мин инде әйтер идем. Маллар сәламәт булырга тиеш. Бу ислам күзлегеннән караганда да, ветеринария күзлегеннән караганда шулай булырга тиеш. Әгәр дә инде безнең башка өлкәләрдән, башка хуҗалыклардан алып кайткан очракта, бу хуҗалыкларның инде йогышлы авыртулардан азат булуы кирәк. Әлбәттә инде менә шушы авыртулар буенча чиста хуҗалыклардан бу малны безнең республикага кертергә кирәк булачак. Җәен республикада маллар арасында кайсы йогышлы авыруларның таралу куркынычы зур? Бүгенге көндә безнең республика буенча ветеринария мәсьәләләре буенча безнең хәл әйбәт тыныч дип әйтер идем. Безнең йогышлы авыртуларыбыз бүген ел дәвамында быел күзәтелми. Инде безнең куркыныч тудыра торган авыртуларыбыз бар. Бу инде Африка чумасы иң беренче чиратта. Икенчесе инде кыш гриппы, өченчесе менә онытылган безнең авыртуыбыз баш күтәреп килә. Башка өлкәләрдә, Казакъстанда, Оренбург өлкәсендә бу яшь чора авыртуы. Шуңа күрә бу мәсьәлә, бу авыртуларыбыз бар, башка өлкәләрдә күренеп чыгып тора. Бу мәсьәләләрдә безгә бик уяу булырга кирәк. Малларга авырулардан прививка ясату тәртибе ничегрәк? Малларга профилактик прививкалар ясату буенча безнең мөрәҗәгать итеп йөрисек. Безнең аның инде системалы рәвештә ул эш алып барына. Елга 2 тапкыр ветеринария табиблары безнең өйдән өйгә йөреп эшлиләр. Алар инде алдан бу мәсьәлә буенча мәгълүмат бирәләр. Хуҗалыкларда терлекләрне күрсәтергә һәм инде бу мәсьәләдә аларга теләктәшлек күрсәтергә генә кирәк. Нидер кемгәдер мөрәҗәгать итеп йөрисек бу мәсьәләдә. Ветеринария кадрларын әзерләү эше ничек куелган? Ветеринария академиясы белән без тыгыз элемтәдә яшибез. Әлбәттә, кабул итү әле компаниясе әле бетмәде. Безнең инде максатчан кабул итү дә бар. Узган ел менә 56 безнең инде студентыбызны шул максатчан программа буенча кабул иттек. Быел да шушы күләмдә кабул итәрбез дип торабыз. Узган ел инде без бу куелган бурычны авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан тулысы белән үтәдек. Быел да инде максатчан кабул итербез. Кадрлар белән тәэмин ителеш килгәндә безнең дәүләт ветеринария хезмәте кадрлар белән 100% тәэмин ителгән. Менә бу җитештерүдә, хуҗалыкларда эшләтелгән кадрлар безнең 80-82% тәэмин ителеш. Мин инде Россия буенча бу иң яхшы күрсәткеч, әмма без моңа канәгать түгел. Җитештерүдә эшләтергән менә безнең җитештерү хуҗалыкларда эшләтергән белгечләрне әлбәттә без теләр идек инде 100% тәэмин ителеш булсын дип. Монда инде күп төрле факторлар бар, күп төрле факторлар моңа тәэсир итә. Хуҗалык җитәкчелегендә терлекчелеккә карашы, булган аның белгечләргә карашы, анларның белгечләрнең хезмәт хакы белән, транспорт белән, йорт җир белән тәэмин ителеше дә бу мәсьәләләргә бик нык йогынты ясый. Шуңа күрә инде күбрәк мин әйтер идем хуҗалык җитәкчеләренең терлекчелеккә, ветеринария хезмәтенә карашларны үзгәртергә. Ул яхшы булган очракта безнең һәр хуҗалыкның ветеринария табибы, ветеринария фельдшеры һәм ветеринария санитары бар. Изге Корбан гаете алдыннан дин кардәшләребезгә нинди теләкләрегез бар? Зур бәйрәм, бик матур бәйрәм, гаилә бәйрәме, туганнар, дуслар, балалар, оныклар белән очраша торган бәйрәм. Матур итеп без бу бәйрәмне уздырыйк, барыбыз да исән-сау булыйк. Һәм әле Корбан бәйрәме 3 көн дәвам итә. Менә шушы бәйрәмне республика күләмендә әле традицион да бәйрәм, милли дә бәйрәм, дини дә бәйрәм бик матур итеп безгә инде уздырырга ясаган иде.
Алмаз Габдрауфович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан министрлар кабинеты каршындагы баш ветеринария идарәсе җитәкчесе Алмаз Хисаметдинов белән әңгәмә карадыгыз.